Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Тулы ревизия үткәрергә һәм буланнарны алырга халык инициативасы шәһәр мэрына Тулпар от спорт мәктәбенә чираттагы шикаят белән мөрәҗәгать итте. Тормыш өчен нормаль шартлар юк. Әҗмәкәй авылында яшәүчеләр әле һаман да юллар төзүне көтә. Тулысынча үзгәрү. Чаллының 2 балалар иҗат мәктәбе капиталь ремонттан соң ишекләрен ачты. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 76 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның бер яңа очрагы да теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 25 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 9924 очрагы билгеле. Аларның 8674 терелгән, 76-сы узган тәүлектә. Эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә 11-нче сыйныф укучылары өчен йомгаклау иншасын язу сроклары күчерелде. 9-нчы сыйныфларда йомгаклау әңгәмәсе дистанцион форматта узачак. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар өчен инша үткәрү 2020 елның 2 декабреннән күчерелә. Алар аны 2021 елның 5 апреленнән дә соңга калмыйча узачак. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар өчен йомгаклау әңгәмәсе 2021 елның 10 февралендә һәм өстәмә срокларда 10 мартта һәм 10 майда узарга тиеш. Эпидемиологик вазгыят сакланган очракта йомгаклау әңгәмәсе бу срокларда җирле хакимият органнары карары буенча мәгълүмат коммуникация технологияләрен кулланып дистанцион форматта үткәрелә. Якты, уңайлы, яңа. Бу көздә капиталь ремонттан соң 1 елы 2 балалар иҗат мәктәбе ачылды. 22-нче комплекста урнашкан 6-нчы музыка һәм 18-нче микрорайондагы театр сәнгате мәктәпләре тулысынча үзгәрде. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев яңартылган биналарда булып, укытучылар һәм тәрбияләнүчеләрнең үзгәрешләр турында фикерләрен белде. Тулырак алдагы материалда. 6-нчы балалар музыка мәктәбе 1981 елдан бирле эшли. Шул вакыттан алып бирдә бер тапкыр да капиталь ремонт үткәрелмәгән. Шуңа да бирдә эшчеләрне көтеп алганнар. Беренче үзгәрешләр апрель аенда ук башлана. Мәктәп тышкы яктан да, эчке яктан да үзгәргән. Обновлено все. Утеплен, обновлен фасад школы. Заменена полностью система отопления. У нас система звукооповещения, пожарная безопасность. Заменены полностью окна, двери, линолеум. В кабинетах стало тепло, светло и уютно. Капиталь ремонт эшләренә 82 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Нәтиҗәләр белән укытучылар да, балалар да канәгать. Учреждениедә 573 бала белем ала һәм 72 педагог эшли. Яңартылган мәктәптә эшләү һәм шөгыльләнү рәхәтрәк тә, уңайлырак та. Бирдә ремонт эшләреннән тыш яңа җиһазлар һәм инструментлар да барлыкка килде. Нәтиҗәне бәяләргә шәһәр мэры Наил Мәгдиев та килде. Через школу прошло, по моим данным, более 2000 детишек. Да, каждого из них вы вложили не только свое умение и талант, но, я думаю, частичку души и сердца. Шулай ук Наил Мәгдиев яңартылган театр сәнгате мәктәбендә дә булды. Элек тә бу бина балалар бакчасы булган, 1991 елда иҗади учреждение ачылган. Хәзер бина танымаслык дәрәҗәдә үзгәргән. Новую систему нам установили вентилирование. Мы сначала, конечно, удивились таким, конструкциям, но это позволило нашим деткам дышать. То есть это приточно-вытяжная система. Ремонт өлкәннәрнең дә, балаларның да күңеленә хуш килде. Совершенно другая атмосфера, конечно, совершенно другой фасад. Если бы раньше бывали, видели, наверное, да, что она была такая, как бы, несколько безликая. Для удобства наших ребятишек, конечно, сделано очень много. И, естественно, и настроение, с которым мы приходим на работу, уже совсем другое. Яңартылган бинаның мәйданы 4350 квадрат метрны тәшкил итә. Эшләрне башкару өчен 60 миллион ярым сум акча бүлеп бирелгән. Ике иҗади киңлекне дә мәдәният милли проекты кысаларында төзелтеләделәр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. От спорт мәктәбендә финансларны куллануда кагыйдә бузу очраклары ачыкланган. Шәһәр мэрыннан зоопаркка тулы ревизия ясауларын сорыйбыз. Бу мөрәҗәгать белән халык инициативасы экологик иҗтимагый хәрәкәте җитәкчелеге чыкты. Активистлар контроль хисап палатасының тикшерү нәтиҗәләренә таяна. Моннан тыш Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты суд аша зоопарктан буланнарны тартып алырга ниятли. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта.
Халық инициативасы мөрәҗәгате нигезендә контроль хисап палатасының тикшерү нәтиҗәләре буенча зоопаркта 15 колын булуы ачыкланды. Алар бухгалтерлык балансында күрсәтелмәгән, әмма от спорт мәктәбе хисапчысы бу мәгълүматларны кире какты. Атлар гомумән товар матди байлык саналмый. На сегодняшний день никаких же ребят нету. В учете 55 по договорам лошади, на балансе 29 лошадей. Вообще проверка была? Проверка была. И что, какой результат? Ну, так как такового акта мы не получали, то есть мы его пока в глаза даже не видели. Тулпарда хәзерге вакытта 84 от бар, шуларның 29-ы гына от спорт мәктәбенеке, калганнары шәхси затларныкы. Бердә аларны ашаталар, карыйлар һәм медицина ярдәме күрсәтәләр. Моңа җавап итеп, от хуҗалары мәктәп укучыларына мал-туар белән шөгыльләнергә рөхсәт итәләр. Тиешенчә шөгыльләнү өчен барлык балаларга 100-дән дә ким булмаган от кирәк. У нас в школе занимает 281 ребенок на 2 человека одна лошадь. То есть порядка 40 лошадей нужны для учащихся, для занимающихся тренировочных групп. А для занимающихся групп начальной подготовки и спортивно-оздоровительных групп расчет по стандарту 3 человека на одну лошадь. Күзәтчелек ведомстволары халык инициативасы шикаятләре аркасында игътибар иткән кыргый хайваннарны сентябрь азагында ук алырга тиешле иде. Бүрләрне һәм боланнарны аучылык җирләренә җибәргә теләделәр, әмма барлык хайваннар да һаман да от спорт мәктәбендә кала. Элегрәк республиканың биоресурслар буенча дәүләт комитеты зоопарк җитәкчелегенә хайваннарны ирекле тапшырырга тәкъдим иткән, чөнки мәктәпнең боланнарны вольерларда тотырга рөхсәте юк икән. Ведомство хайваннарны тиешле рөхсәте булган учреждениегә тапшыру турында судка гариза белән мөрәҗәгать иткән. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусина, яңалыклар. Суд приставлары кабул итүенә ничек эләгергә? Чаллылылардан мондый сорау безнең кайнар элемтәгә бер генә тапкыр килмәде. Шәһәрдәшләребез сүзләренчә ведомство хезмәткәрләренә шалтыратып булмый, сайт аша язылу исә бөтенләй дә мөмкин түгел. Моңа бәйле рәвештә зур чиратларда торырга туры килә. Хәзер исә бу проблема хәл ителәчәк. Суд приставлары хезмәтен уңайлы дәүләт порталы аша алып булачак. Бу хакта туларак алдагы материалда. Тере чират буенча крепесі башкача мөмкин түгел ди шәһәрдәшләре. Кай вакыт коридорда сәгатьләр буе басып торырга туры килә. Шәхси мәсьәләләрне хәл итү өчен бик күп вакыт китә ди алар. Электронная запись? Нет. Звонить бесполезно. Они трубку не берут. Записываться так невозможно. По электронному там записаться тоже трудно. Хәзер исә сәгатьләр буе чиратларда тормыйча да өйдә диванда утырган килеш кенә проблемаларны хәл итеп була. Шулда дәүләт хезмәтләре порталында башкарма производстволар буенча яңа сервис эшләп җибәрелде. Граждане, физические и юридические лица, не выходя из дома, дистанционно могут зайти в исполнительное производство цифровое и получить расширенную информацию, в том числе о наложенных арестах, наложенных ограничениях, ограничения права выезда, а также подать заявление, ходатайство, обращение через данный сайт. Монда эшләп бик гади. Дәүләт хезмәтләре порталында популяр хезмәтләр бүлегенә керергә, үзеңә кирәклене сайлап алырга, хакимият органнары бүлегендә федераль суд приставлары хезмәтен сайларга, яисә эзләү ярдәмендә ФССП дип язарга мөмкин. Лилия Гатина, Диана Мулерова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.